Ничего. Üzümniki? Ярый. Hazina pişirapti o yapışını kızıl түске. Selam dostlar, biz bugün Aznaqay rayonu Aqto'be bistesine keldik. Biri de indi 30 yıldan artık Aqto'be oyunşığı degan ustaxona ishli. Onda nindi oyunşıqlar yasılar ham, ne üçün u bütün ilge tanılgan. Hem gadi kishi, menim gibi gadi kishi. Eligi oyunşıqni yasay olama, menim maqsadim ana shuni bu. Hem biz birgalashib eligi sayohatimizni boshlaymiz. Esenlermisiz? Kelib jetdik. İlser Faylovna siz bilasiz. Әйе. Meni bosqichdan qarshi oldilar. O'zingizni muzeyingiz bilan tanishtirasizmi? Әйдәгез, әлбәттә. Aqto'be oyunchiga turunda endi ko'p yozdilar, ko'p ko'rsatdilar, ammo mening bunda birinchi topqir keluvim o'zim Aznaqay qizi bo'lsam-da, Ilser Faylovna bizning endi shu Aqto'be oyunchig'ini 30 yil ilk safqa bostirgan, ana turg'izgan, shu san'at maktabini biz bitinda buldirgan, aning direktori bo'lib turib. Ilser Faylovna qo'yan kelgan edi u ideya 30 yil ilk shunday zo'r bino tuzib, mana hozir endi muzeyda bor berida. Aqto'be oyunchig'ini mana negiz soldi. Kimning ideyasi edi so'ng? Дөресен генә әйткәндә 30 ел элек без монда Aqto'бега килгәчен үзем чөнки мен теге ништеп әйтим рәсем укытучысы булу уңгаенда да шуның өчен монда безнең рәсем мәктәбе юк я. Шуның белән инде ништеп әйтим мәктәпне дә булдырасы килгән иде. И аннары балаларга бит күрсәтергә кирәк төрле менә кулдан эшләнеп теге уенчыклар, күбесе инде рус уенчыклары инде дымковский игрушка дип атала инде. Барыбер бит инде элекке борынгыдан да әбиләр безнең бит бәләкәй чагында булганда теге кызыл балчыктан индидер уенчыклар ясаганнар. Шуннан шундый идея килеп туды. Шуннан башланган эш бу. Менә 30 ел эчендә ничә миллион уенчык ясадыгыз? Исәп тотасызмы? Юк. Исәпне, конечно, тотабыз, но миллионга хәтле, конечно, җитмәдек әле. Чөнки бу кул белән эшләнгән. 100 мең артык инде ясалган уенчыклар, кул белән ул барыбер тоже күп дип аталам, чөнки бит ул кул белән эшләнгән. Бу музейны инде Россия халкының һөнәрләре музее дип атасак та була. Монда менә нинди уенчыкларны, нинди кул эшләрен җыйдыгыз, Илсер ханым? Без менә бу Россиядан җыелган, ничек әйтим инде bütün дөньяга таралган шушы народный промыслларны җыйдык. Дымковская игрушка, булса менә фарфор, вербилкалар, гжель, жостова, хохлома, халуя, палех. Бу без ни өчен музей шуны ясадык? Менә бу безнең территориядә дияргә була. Чөнки чтоб хотя бы безнең балалар или халык әзрәк кенә тоже белсеннәр иде. Менә Aqto'be уенчыгы залына да килеп җиттек инде музейда берничә бүлмә булдырганнар. Менә монда аңлавымча сез инде теге беренче уенчыклардан алып инде 30 елдан соң нинди уенчыклар ясансыз, шулай рәт буенча тезгәнсез, Илсер ханым, шулай бит? Әйе, бунда иң беренче уенчыклар. Балаларга күрсәтергә кирәк булган менә шушы русларның һөнәрләре эшләнгән. Дымковский игрушки дип әйтәбез бит инде. И башта дымковский уенчыкларны ясап, чөнки магазиннарда андый уенчыклар юк сатырга, балага күрсәтергә кирәк. Мен үзем аларны ничек дип әйтим инде, үзем ул теге балчыктан ясап, формага китереп, шулай итеп эшләгәнем. Аннан соң тотындым мен татар бу дымковский уенчыкларны татар ниләре ничек дип әйтим инде, татар күлмәкләр, орнаменты күлмәкләрен кидертеп, аннан соң инде әкрен генә үзебезнең әйтәм бит инде менә үзебезнең тарихны өйрәнеп, ул безнең ничек итеп әби бабайлар ничек киенгәннәр, аларны өйрәнеп, карап, укып бөтен җирдә, аннан әкрен генә үзебезнең теге ничек дип әйтим, техник стильны, әйе, мен уже шулай ясый башладым. Менә кайсы гына урыннарга, кайсы гына оешмаларга бармадык, әле берсендә дә аның Билл Клинтон, Америка президенты җибәргән хат белән мактанучылар юк иде. 90-нчы елларда монда безнең теге әйткән бит инде, бу специаль программа буенча монда күп американецлар эшләгәннәр бездә, безнең менә бу поселокта Америка гына түгел, голландецларда. Ричард исемле американец, без аңарга сөйләдек, ул әйтте, вообще проблема бернинди дә юк, хат языгыз дип инде, раз без хат язгачын шулай итеп, безнең үзебезнең Aqto'be уенчыгында җибәрдек. 1-2 айдан соң без шаккаттык, что безнең почтага килде хат. Америкадан White House, теге Белый дом. Aqto'be уенчыгы Америкада инде 30 ел элек барып ирешкән. Aqto'be уенчыгы турында инде һаман сөйләбез, аны ничек ясап карыйлар?
Хәзер без шуның өчен остаханәгә кердек һәм беренче эш итеп без формага уенчыкларны сала торган формовщик диләр инде, аны формага сала торган егет янына барабыз. Менә шушы бүлмәдә уенчыкларны формага салалар. Исәнмесез? Нинди материал белән эшлисез сез? Гипс. Махсус гипс бар димәк. Менә инде күрәм сез минем уенчык өчен инде булгата башладыгыз. Мин татарчка дигән магнитны буяячакмын диделәр инде. Шуңа формага хәзер аны салып үзем караячакмын. Менә шушындый силиконнан формаларда ясыйлар икән, аны махсус Европа үзенең остаханәсендә ясый. Зуррак уенчыклар өчен инде әлбәттә зуррак формалар. Менә шушыларга салып булачак уенчыкларны инде катыралар. Безнең менә инде салынган формага салынган магнитыбыз әзер, вакыт узды, ул кипте. Мин хәзер аны куптарып алам да һәм буяу цехына алып китәм. Формага салынган уенчык хәзер менә рәсем ясау бүлмәсенә кердек һәм минем бүген мастерым дибез бит инде, наставник. Исемегез ничек була? Гүзәл исемле кыз. Без аның белән бергә менә шушы татар кызын буяячакбыз. Нәрсәдән башлыйбыз, Гүзәл? Biz bütün уенчыкларны башлыйбыз якты төстән, ачык якты төстән, аннан әкренләп күчәбез инде караңгы төсләргә. Әйе. Миңа тиз булсын, 5 минутта магнит әзер булсын. Алай булмый менә оста Гүзәл, шуңа күрә нәрсә әйтим. Мен калса һәр кеше үз урынында. Мин журналист, тиз генә файда булса барырга да, сөйләргә дә, тапшыру әзерләргә дә, кайтып китәргә. Аның өчен сабырлык кирәк. Сабырлык һәм вакыт. Ачык төсләр булсын өчен матовый дибез бит инде. Берничә 3 кат буялар икән менә осталар, чөнки краска тиз кибә ди. Әле дә әле зур уенчык бирмәгәннәр. 15 минут үтте инде, әле кызыл төскә япкычны буяп тормадым күлмәгә. Хәзер итәкләрне, бәбә итәкләрне дибез бит инде. Без әз генә алтын сөт төс кертәбез. Хәзер инде йөзен буябыз һәм чәчләрен. Шул хәтле рәхәт икән үзеңнең татарчканы ясау. Үземә ошатып яздым мин. Бер каш өстә, берсе аста. Бу техниканы әлемдә судан төшкәне, бу техниканы кулланган юк. Мин үрдемдә шуның урынына высушыла хәзер зур төшерәм. Копия мин. Уля, бер кашы юк. Тапшыруның иң күңелле безнең өчен мизгеле, безгә бүләк итәләр бүген уенчык. Әйе, иң безнең популяр уенчыгыбызны менә как раз без сезгә сөйләгән инде шундый матур Чишмә буенда дигән. Менә шулай Актүбә уенчыгы инде 30 ел үзенчәлекле уенчыклар җитештерә. Безнең халык элек-электән кәсеп белән яшәгән һәм Актүбәлеләр шушындый үзенчәлекле уенчык ясап инде ничә ел аның белән кәсеп итәләр. Күп кешеләрне алар эшле иткән һәм шуны әйтәсем килә. Һәрбер шәһәрдә менә мондый кул осталары бар һәм һәркем мондый уенчыклар булдыра алыр. Моның өчен бары тик идеялы, Исияр ханым кебек идеялы кешеләр генә кирәк дип уйлыйм. Чөнки күңелдән без аңарга рәхмәт әйтәбез. Киләчәктә дә уңышлар телибез һәм сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Мин кая барсам да матур егетләр күзлем. Карагыз әле, Булат исемле нинди матур татар малаен таптым. Черный, белый, красный, миндә бүген черный, белый, красный.